Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сіздің иқтибарығызға Ярдәм Милли Ислам Хайрия фонды эшчәнлеге турындагы видеожурналның татарчасын тәкъдим итәбез. Сезнең белән мен Эльвира Ибраһимова. 1000 еллык тарихы булган башкалабыз Казан өчен Ярдәм мәчете һәм шул исемдәге тернәкләндерү үзәге зур горурлык өчен сәбәп. Сукырлар һәм күз күремнәре начарайган кешеләргә Луи Брайль системасы буенча Коръән укырга өйрәтү мөмкинлеге тудырган әлеге үзәк Россиядә бердән-бер. Брайль буенча мен үзебездә генә укыган идем. Оның белән бит һәр вакытта файдаланып торырга кирәк. Практика булмаса булмый бит, аны һәр көнне өйрәнеп торырга кирәк. Не кабатлап белеп торырга кирәк. Истән чыгып китә билгеләләр. Әле бөтенләй сукырайдым мен хәзер 2 ел. Инде хәзер инде әз генә менә сул күз генә аз гына күрә. Менә монда ноябрь аенда булдым мен. 1 ай укыдык. Коръәннең 40тан 1 өлешен укып бетердек. Бүген ул һәр даим экскурсияләр урыны булып тора. Монда якында гына урнашкан мәктәп һәм лицейләрдән балалар, Татарстанның район һәм шәһәрләреннән тулы бер делегацияләр агыла. Шундый яхшы итеп каршы алдылар шу мәчеткә. Без мөселман мөхитенә ирештек дип килдек инде. Иншалла Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бер нигъмәте итеп кабул иттек шушы мәчеткә килүебезне. Иксез-шиксез монда хәзрәтләр белән таныштык һәм алар безгә иксез-шиксез хатирәле шундый тәэсирле вәгазьләр сөйләделәр һәм шушы мәчетнең тарихы турында сөйләделәр. Безнең менә әйтеп аңлатып кына бетә алмыйбыз. Һәрберебез шундый хисләнде. Монда эшләүчеләргә Аллаһның рәхмәте булсын һәм аларның шушы эшләре дәвамлы булса иде. Шушында күпме кешеләр тернәкләнгәннәр һәм Коръән серләренә өйрәнгәннәр һәм алар Аллаһ Тәгаләнең юлына һидаяткә басканнар. Аллаһның рәхмәте белән исән-сау килдек. Бик җылы каршыладылар. Ярдәм мәчетенең исеменә туры килә. Республикага килгән зур кунакларда визит кысаларында үзәк белән якыннан таныша. Тернәкләндерү курслары узу, тормышка яңа төсләр алып керлек мөмкинлекләр ачу һәм иң мөһиме Коръән укырга өйрәнү. Казан Россиянең төрле төбәкләреннән һәм ерак илләрдән һәркемне шул максатларда берләштерә. Ярдәм мәчетендә 3нче ел инде Коръән хафизлар әзерләү мәктәбе эшли. Әлеге үзәктә гыйлем үзләштерүче шәкертләр республикада гына түгел, төбәк-ара конкурсларда да катнашып, призлы урыннарга ия була киләләр. Быелгы уку елында алар Коръәнне дөрес итеп уку, ятлаудан тыш азан әйтергә өйрәнделәр. Башкарган нашидлары белән килгән кунакларыбызның күңеленә керә алдылар. Иң сөенечлесе шулдыр, Коръәнне яттан өйрәнүче шәкертләребезнең иң кечкенәсенә нибары 5 яшь. Ул бер җүзне, ягъни 36 сүрәне яттан белә. Ураклары әлбәттә күбрәк ятлый. Изге китапны тулысы белән яттан белүче бер шәкертебез дә бар. Курсларны остаз Мөхәммәд Әмин Даутов алып бара. Рамазан ае алдыннан шәкертләр Илдар хәзрәт Баязитовның хәйр фатихасы илә кулларына таныклыклар алдылар. Бу шатланда, чөнки балалар күбәйеп бара, Коръән язгылаучылар күбрәк булса, өйрәнүчеләр күбрәк булса, шул хәтле яхшы. Беләсезме, без бит ел авыр, башка авыр нәрсәләр, кризис дип әйтәбез, ләкин бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән тора. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсә, нинди генә авыр ел булмасын, аны нитеп була, яшәп була. Шуңа күрә без Коръәнне туктатмасак, балалар Коръән өйрәнсәләр, әлбәттә Аллаһ Тәгалә үз бәрәкәтен бирер. Рамазан Аллаһка якынаю айы. Һәр елдагыча Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә быел да илебезнең төрле төбәкләреннән җыелган сукырлар, күрү ниғмәтеннән мәхрүм булганнар Луи Брайль системасы буенча Коръән серләрен үзләштерә. Аларның берсе турында чираттагы сюжетыбызда карый аласыз. Рамазан айы шундый айдыр ки, бу айда Аллаһның нуры, кануны булган Коръән иңә башлады. Шул Коръән иңгән ай булганы өчен дә бик хөрмәтле ай дип аталды. Шуңадыр ки, Милли Хайрия фонды ярдәмгә Россиянең иң ерак почмакларыннан йөрәкләрен ислам дине өчен ачкан төрле милләт вәкилләре килә. Шуларның берсе ерак Чайковскийдан килгән милләттәшебез Гөлсинә ханым Фәсхетдинова. Минем бөтен гомерем буена дин иргә керергә, дингә Коръән укырга өйрәнергә хыялым бар иде. Без бит инде урыслар арасында яшәгәч, безгә ул мөмкинлек тими.
Мин һәр озанны көтеп алам, иртәнге озанны көтеп алам. Хәтта мин шул кадәр менә бирелеп инде шундай дәресләргә дә йөрим, көтеп алам. Шушында килүне Казанга килеп бер ай ураза тоту минем өчен ул зур бәхет. Мин аны Аллаһ Тәгаләдән килгән, минем өчен берәр бүләктер дип беләм, ни өчендер биргән Аллаһ Тәгалә миңа. Чөнки өйдә бу кадәр итеп ураза тотып булмый барыбер. Монда дәресләрне алабыз. Без монда кагыйдәләргә өйрәнәбез. Bütün мөселманга дин буенча нәрсә кирәк, безгә бөтенсендә монда бирәләр. Гөлсина апа ярдәмгә килгәннәр арасында бик тиз хөрмәт казанып өлгергән. Бик ачык күңелле, игътибарлылыгы белән үзенә тартып тора. Беренче тапкыр мин бардага баргач, миңа Сукарлар обществосында шул вакытта Гөлсина апа, сезнең Казанга барып укыйсыгыз килмиме? Менә безнең бер Сукар апаны илтергә кирәк иде, провождающий итеп барырга кирәк иде диделәр. Мен риза булдым. Чөнки миңа инде алдан ук әйтеп куйдылар, анда Коръән укырга өйрәтәләр гарәпчә. Минем бик тә өйрәнәсем киләдер. Озатучы булып кына килгән Гөлсина ханым ярдәмнең көтеп алган кунагына әверелгән. Быел аны Рамазан аена дип махсус чакырганнар. Гөлсина апа иҗат кешесе, шигырьләр иҗат итә, берничә китабы да дөнья күргән. Дин аның бүгенге көндә яшәү чыганагы. Менә монда утырган Сукыр ханымнар, алар бит барысы да монда килгәч кенә динне күбесе өйрәнделәр. Алар монда дингә керделәр. Алар монда үзләренә дуслар таптылар. Алар монда үзләренә йөрү, яшәү өчен таптылар монда. Алар бит менә монда килгәндә, беренче мәртәбә килгәндә ничек ишеккә барырга белмиләр, ничек бөтенсен дүрт почмакта өйдә утырып кына килгәннәре дә күбәяләрләрнең. Ә монда килгәч алар үзләре самостоятельно менә йөрергә өйрәнәләр, үзләре юл табалар, үзләре дин юлына да керәләр, булай яшәү рәвешенә дә керәләр алар. Дингә керү бер вакытта да соң түгел ди Гөлсина ханым. Миңа 75 яшь. Мин менә 70 яшемдә наклап дингә керә башладым. Аңалчы инде мин парторгта булдым, мин зур ниләрдә дә эшләдем, барыбер. Менә дин барыбер үзенекен тарта ул. Менә иман нуры барыбер үзенекен тарта. Барыбер дингә керәсе килә, улгайгачтын, бигрәк тә ул дингә керәсе. Минем инде менә яшьләргә шундай әйтәсем килә, яшьләр яшь вакытта өйрәнегез сүрәләрне, Коръән сүрәләрен өйрәнегез. Менә мин хәзер ятлап утырам, миңа шундай авыр хәзер. Минем әле шигырь дә башымда йөри. Тагын да Коръән дә ятлыйм, миңа авыр. Ә бит яшьләргә әзәзләп кенә бөтен сүрәләрне ятлап барсалар Коръәннән, аларга рәхәтләнеп дингә керергә була. Бүген без сезне Ярдәм хәйрия фондының кунакларының берсе булган Чайковский шәһәреннән килгән Гөлсина ханым Фасхетдинова белән таныштырдык. Алдагы сәхифәләрдә дә сезне кызыклы очрашулар көтә. Аллаһ насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә кичәләр арасында Кадир кичәсен, көннәр арасында Җомга көнен, айлар арасында Рамазан аен өстен кылды. Рамазан ае Аллаһның китабы Коръәни Кәримдә исеме телгә алынган бердән-бер ай. Шушы айда бәндәләргә изге Коръән иңә башлады. Башка айларда кылган изгелекләргә Аллаһ Тәгалә 10 савап вәгъдә итсә, Рамазанда исә 700 һәм аннан да күбрәккә арта диләр. Аллаһ Тәгаләнең кыдрәте киң. Шуның өчен әгәр дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен без ураза тотабыз икән, намаз укыйбыз икән, садака бирәбез икән, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, нигъмәте һәм инде Аллаһ Раббыбыз менә әҗр савапны күбрәк тә бирергә мөмкин. Татарстан Җумһурияте мөселманнарының Диния нәзарәте гөләмәләр шурасы тарафыннан закат түләр өчен быел нисаб, ягъни закат түли башлар өчен минималь сумма күләме 224 мең сум дип билгеләнде. Әгәр кешенең бер ел кулланылмый торган бар алтыны, көмеше, кыйммәтле кәгазьләре, әйләнештәге товарларның күләме 224 мең сумнан артып китә икән, закат итеп бу мөлкәт суммасының 40тан бер өлешен, ягъни 2,5% түләргә кирәк. Мондый акчалар юк икән, түләү таләп ителми. Аллаһ Тәгалә адәм баласына матди байлыкны бирә икән, Аллаһ ризалыгы өчен әле чыгару закат булып санала. Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә: "Ва ин шакартум лазиданнакум." Әгәр дә сез рәхмәт һәм шөкр кылсагыз, мин сезгә арттырып бирәм. Ә инде төзәлмәслек авыру булып, беркайчан да ураза тота алмаучыларга көн сайын бер фәкыйрне ашатырга мөмкинлек бар. Садаканың бу төре фидия дип атала. Фидия садакасы ул махсус Рамазан шәриф аенда гына түләнә. Бар шундый кешеләр уразаны тота алмый.
сәламәтлек белән бәйле. Һәм инде аларга Аллаһ Тәала юлларын күрсәтә. Яки инде фидия садакасын түли, яки инде мохтаҗларны ашата. Әмма ин соңгы аятта Аллаһ Тәала әйтә, әгәр дә сез ораза тотсагыз, ул сезнең өчен хәерледер. Әнәс бин Маликтан килгән хәдистә булай диелгән: Рамазан уразасы җир белән күк арасында әйләнеп тора һәм фитра садакасын биргәннән соң гына ул күкләргә ашачак. Диния нәзарәте тарафыннан фитра садакасының күләме, әгәр дә адәм баласының матди ягы югары икән, шул мизгелдә кеше башына ин кимендә 600 сумга төшә. Әгәр адәм баласының матди ягы түбәнрәк икән, шул мизгелдә кеше башына ин кимендә 100 сумга фитра садакасын түләргә тиеш. Расулыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдисендә әйтә: Рамазан ае башланганда җәннәт ишекләре ачыла, тәмуг ишекләре ябыла, ә шайтаннар богаулап куела. Без ошбу айда изге гамәл гыйбадәтләрне күбрәк кылабыз, изге эшләребезне арттырабыз. Мөэмин мөселманнар үзләрендә фарыз булган садакаларын да шушы айда тапшырырга тырышалар кебек. Рамазан айында әлбәттә закат, фитра һәм фидия садакасын әпкилүчеләр күбрәк була, чөнки Рамазан ул махсус ай. Адәм баласы Рамазан айында ниятләп, закат садакасында, фидиясендә һәм инде фитрасында теләп һәм инде ымтылып киләләр саларга, һәм Аллаһ Тәала ушбу ниятләрне кабул кылып, мәгъфирәтен, рәхмәтен һәм нигъмәтен бирсен дип дуа кылып, рәхәтләнеп мәчеттән китәләр. Расулыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның мөбарәк бер хәдисендә: табын өстендә никадәр күбрәк кашык күтәрелсә, Аллаһ шул кадәр бәрәкәт бирер диелә. Ярдәм мәчете ихатасында урнашкан ап-ак тирмәдә көн саен 1000 һәм аннан да артыграк кешеләргә әзерләнүче ифтар табынына башкалабыз Казанда яшәүчеләр генә түгел, ә җөмһүриятебезнең төрле районнарыннан да җыелып килә милләттәшләребез. Бу сәгать күчүгедә Аллаһның рәхмәте булды, чөнки ул 10-нчы яртыда узашы белән 9-нчы яртыда узашының аермасы бар. Иң сөендергәне, менә көн узын булуга карамастан ураза тотучы яшьләребезнең саны кимү ягында түгел, киресенчә арту ягында. Менә шушы бик сөендерә. Мәчетләребездә таравихка килүче балалар саннары да арта. Менә шулай булгач яшәргә була инде. Әдәп әхлак бар. Мондагы ятим, гарип гурабаның, суқыр-буқырның бөтенесенең монда шул кадәр шатланып килә торган зире бу. Шуңа күрә айрыша якын халыкка, менә бу кичкене күрсәгез, монда халык бөтен шәһәрдән киләләр бит монда. Ярдәм мәчетендә мин күп тапкырлар булганым бар. Шушы ифтар мәҗлесендә дә күп төрле чараларда. Бу әле үзенең күләме, масштабы белән генә түгел. Монда дөрес 1000 кеше авыз ача, монда төрле социаль катламдагы кешеләр. Икенче яктан әле караганда монда гел татар мөхите. Монда һәрвакыт шундый татарча фикерләр, татарча аралашучылар һәм татарча алып баручылар һәм татарча мөнәҗәтләр әйтүчеләр. Бик күңелле,
бик тәртипле итеп үткәрәләр. Бер-берсенә кеше ярдәмләшергә, булышырга тора. Аллаға шükür хаҗга барып кайттык. Закатын бирдек, балаларга бирдек. Аллаға шükür кабуллардан булсын, Алла ризалыгы өчен булсын. Искиткеч әйбәт әзерләгәннәр, ризыклары да тәмле, бик сыйфатлы итеп әзерләгәннәр. Халык та шундый шат күңелле бәйрәм сизелә. Көн сайын бәйрәм. Менә кеше монда йөри. Монда йөрмәсә кеше бәйрәм икәне сизелми иде генә. Ул бөтенләй башка. Монда бердәмлек, бөтенсе бергә басып намаз укый, бөтенсе бергә утырып ашыйлар, дуа кылалар. Җылы-җылы дуа кылырга була. Бу бит изге ай безнең Рамазан айыбыз. Үзебезнең туганнар белән җыелып, кардәшләр белән җыелып, фикер алышып, вәгазьләр ишетеп, мөнәҗәтләр ишетеп, шуңа күңелгә хуш килде. Монда ярдәм мәчетенә әле мин ифтарга беренче мәртәбә килгәнем. Монда киләсе килеп тора. Чөнки ифтарлар күп, чакыручылар да күп. Монда бик тә күркәм, бик тә шундый матур җирдә, рухланып китәсең, күңел алып китәсең. Тагы да dinimiz alga taба, din İslamımız alga taба üstün idi, milletimiz üstün idi. İyi savablı amelleri bizden Xuday Teala taşlamasın idi. Sileşirge, fikir alışırga, alga taба savablı ameller işlerge. Allah'ın rahmeti olsun bilmiyorum. Muhterem kardeşler, Ramazan ayı tügәлләнеп килә. Әлеге айда кылган изге гамәлләребез, игелекләребез, яхшылыкларыбыз, тоткан уразаларыбыз Хак Тәгалә тарафыннан кабул кылынса иде. Аларның әҗир савапларына ирешүләр насыйп булса иде барчабызга да дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Ә алда сезне имам сүзе көтә. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqillah Muhammed ve alihi ve sahbihi ve selim taslimen. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, elhamdülillah Allah subhanahu teala bizge köpme fırsatlar, köpme mümkünlükler bire. Kün dip tırırga tugul, tün dip tırırga tugul, irteme, kişme dip tırırga tugul. Her mezgili bizde izgilikler kıla alabız, tiyişli amellerge ımtıla alabız. Авылап карамыйбыз мисың җәмәгатьул муслимин, менә без эшлибез икән яхшылык, кылабыз икән тиешле гамәл, шушы гамәл бәндәгә генә яхшылык буларак түгел, иң элек үзебезгә дә иртәме соңмы бәрәкәт булып кайтучы гамәл икәнлегене уйламыйбызмы? Менә бу хак һәм дә тиешле фикер икәнлеген аңлау өчен бер генә мисалга тукталыйк. Көннәрдән бер көнне Адам Закир исемле бер сабый бала юлга чыккан. Барган вакытында бик каты тамагы ачыкканда уйлый икән. Тукталыйм. Әз генә булса да үземә ризык сорап алыйм әле икән. Тукталганда беренче йортның ишегенә шакыган. Ишеген яшь кенә ханым ачканын күргәч, бу бала югалып калган. Яшь ханым сорый икән: "Балакаем, сине минем иемә нинди хаҗат китерде? Нәрсә сорамакчы идең?" дигәч, бала оялып кына: "Эй апа, миңа әз генә су булса иде" ди икән. Бу ханым аңлап алган баланың тамагы ачыкканын, бер савыт тутырып үзенә сөт чыгарып биргән. Сөтне рәхәтләнеп бала ичкән. Тукланган, рәхмәтләрен укый юлын дәвам иткән. Шушы вакыйгадан соң күпме сулар аккан, күпме еллар үткән, бу ханым алгайгандый. Алгайып бик каты ширли башлаган. Белеп ала шире белән калада гына керәшә алганнарын. Каладагы хастаханәгә бар кешен соңгы хәлен җыеп юнәлгән. Ниһаят, элхамдулилlah, бер күпмедер вакыттан үзенә ярдәм күрсәткәннәр. Хәзер шатланасы, куанасы гына бит Аллаһ Субханаһу тәгаләгә шөкерләр генә укыйсы. Бу көнтен хафалана, көнтен борчыла икән. Борчуның сәбәбе нәрсәдә уйлый икән? Хай Раббым, ничек хакын җиткерим? Мал-мөлкәтем ничек сузыйм, тартыйм? Мине бит мал-мөлкәтем шикле. Моның хакы бик югарыдыр, нишлим дип хафалана икән. Шуннан соң көн арты көн үтеп, менә ахырга көн килеп җиткән. Менә түләү кәгазен әзерли башлаганнар. Шуннан соң главврач белеп алганда, фәлән ханым, фәлән каладан килгәнлеген. Нәрсә дип боера? Иң беренче түләү кәгазен кертегез әле миңа. Мин танышып чыгыйм да, шуннан соң шушы ханымга тапшырырсыз ди икән. Аның боеруы белән керткәннәр. Ул тиз генә кәгазны укып чыкканда, кәгазның астына тиз генә нәрсәдер сызып, кире конвертка салып, хәзер үзенә тапшырыгыз ди икән. Аның боеруы белән тапшырганнар. Бу ханым зак кына хафаланган, борчылган, үзенә урын тапмаган. Ни эшлисең? Конвертны ачмый хәл юк. Конвертны ачып җибәрүе генә була, күзе шушы язуга төшә. Анда җәмәгатьул муслимин нәрсә дип язылган?
bir sawut süt bilen bar haqada tölendi adam zakir deyip. Bir sawut bilen bar haqada tölendi adam zakir deyip yazılgan. Demek dindi neticege kilabız cemaatül muslimin Ali gadi kene bizde de işlengen izgiliklerimiz, kılgan yaxşılıklarımız hiç şeksiz özümüzge eğlenip kaytığı degan netice iken. Bigirek de cemaatül muslimin izgi mizgillerimizde Ramazan ayı bulsun mu, cema günleri bulsun mu, yıl devamı bulsun mu, biz izgilikten kalışırga tiyiş tugul iken. İzgi amellerini köbürek, tapkırra kılsak idi. İzgiliklerimizin jimişlerin fani tırmışta da ahirette de tıysak idi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.